яшәү бәхет, җырлап яшик дусларым, күңелемнән ташып тора сезгә дигән моңнарым. Яши белеп яшәгәндә тормыш матур җыр кебек, һәрбер көнгә сөенешеп яшик җырлап һәм көлеп. Яши белеп яшәгәндә тормыш матур җыр кебек, һәрбер көнгә сөенешеп яшик җырлап һәм көлеп. Һәрбер көнгә сөенешеп яшик җырлап һәм көлеп. Дәртле җырлар җанга үтеп, биләп ала күңелне, шатлыгымны бүлешүче сез дусларым түгелме? Яши белеп яшәгәндә тормыш матур җыр кебек, һәрбер көнгә сөенешеп яшик җырлап һәм көлеп. Яши белеп яшәгәндә тормыш матур җыр кебек, һәрбер көнгә сөенешеп яшик җырлап һәм көлеп. Һәрбер көнгә сөенешеп яшик җырлап һәм көлеп. Шатланса да моңайса да күңелләргә җыр кирәк, без сулыштан бергә типсенләр безнең йөрәк. Яши белеп яшәгәндә тормыш матур җыр кебек, һәрбер көнгә сөенешеп яшик җырлап һәм көлеп. Яши белеп яшәгәндә тормыш матур җыр кебек, һәрбер көнгә сөенешеп яшик җырлап һәм көлеп. Һәрбер көнгә сөенешеп яшик җырлап һәм көлеп. Яши белеп яшәгәндә тормыш матур җыр кебек, һәрбер көнгә сөенешеп яшик җырлап һәм көлеп. Яши белеп яшәгәндә тормыш матур җыр кебек, һәрбер көнгә сөенешеп яшик җырлап һәм көлеп. Һәрбер көнгә сөенешеп яшик җырлап һәм көлеп. Татарстанның халык артисты Зөфәр Билалов һәм шулай ук Туган тел каналыннан диплом белән бүләкләнә. Кабул итеп алыгыз. Зур рәхмәт, зур рәхмәт. Сәлам кабат Уфа. Бәйрәм белән, җыр, моң бәйрәм белән шуннан да ни әйтәсем килә? Туган тел каналын котлыйм. Андагы эшләүчеләрне, җитәкчеләрен. Милләт яшәсен өчен әлбәттә иҗат булырга тиеш, сәнгать булырга тиеш. Ә инде беренче чиратта әлбәттә ул җыр сәнгате. Кайсыңна милләт булмасын, башкорт милләтеме, татар милләтеме, башка милләтләрме, шушы җырларыбыз, моңнарыбыз булганда, шушындый егетләр, кызлар булганда, шушындый компаниялар, телевидениелар булган вакытта җырларыбыз яшәр, без яшәрбез, сез яшәрсез, халкыбыз яшәр. Бәйрәм белән!